Демография проблемаларын хәл итәргә һәм отышлы шартларда сәнәгать майданчыгы булдырырга. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Ширмешән районы муниципаль сессиясендә шундый киңәшләр бирде. Парламент җитәкчесе башта берничә социаль объектта булды. Ширмешәндә капиталь ремонттан соң ачылган Ландыш балалар бакчасын карады. Районда 8 кече нефть компаниясе эшләсә дә, икътисадның нигезе агросәнәгать. Узган ел 9 миллиард ярым сумлык продукция сатылган. Шуларның 3 миллиардтан артыгы кече һәм урта бизнеска туры килә. Мәдәният йортында районда эшләп чыгарылган товарлар күргәзмәсе тәкъдим ителде. Сессиядә Фәрит Мөхәммәтшин социаль бурычларны хәл итүдә, халыкка медицина ярдәме күрсәтүдә республиканың булышачагын белдерде. Иң яхшы авыл хезмәтчеләре, укытучылар, социаль өлкә хезмәткәрләре дәүләт бүләкләрен алды. Фәрит Мөхәммәтшин татарлар, руслар, чуашлар, мордвалар тупланып яшәгән төбәктә Татарстан халыклары ассамблеясының вәкиллеген ачты. Районның тарихы бар, эшләгән хезмәте бар, даны бар, яхшы, аны саклап калырга, монда кеше санын да арттырырга кирәк. Монда җирләре бик бай, алар авыл хуҗалыгында бик нәтиҗәле эшли. Бу район безгә кирәк тә кирәк.